15 март Жұмға кеші хайырлы болсын, эфирда Саба докуннары телевидениесі. Атна информацион программасы студиясында бүгін мен Райля Галявина эшлим. Исәнмесез. Иңелек мөһим темаларға ал хәбәр. Сайлауға бару безнең гражданлык бурычыбыз. Шәҗәрә конкурсының муниципаль этабы Шәбәрдән җирлегендә оештырылды. Районыбызда Нургали Миннеханов истәлегенә өстәл теннисы буенча халыкара ярышлар үтте. Хәзер барсы хакында да тулырак. Сайлауга бару безнең гражданлык бурычыбыз. Бүген 15 марттан Россия Федерациясы президентын сайлаулар башланып китте. Илебезнең киләчәген билгеләүче дөнья күләм әһәмияткә ия булган җәмгыяви сәяси чаралар 17 мартка кадәр үтәчәк. Россия президенты вазифасы өчен дәгъва кылучылар арасыннан Россия Федерациясы үзәк сайлау комиссиясы тарафыннан 4 кандидат теркәлде. Новые люди сәяси партиясы тарафыннан тәкъдим ителгән Даванков Владислав Андреевич, үзен күрсәткән кандидат Путин Владимир Владимирович. ЛДПР сәяси партиясы тарафыннан тәкъдим ителгән Слуцкий Леонид Эдуардович. КПРФ сәяси партиясы тарафыннан тәкъдим ителгән Харитонов Николай Михайлович. Саба районында барысы 40 сайлау участогы эшли, аларда тавыш бирүчеләр саны 23668-не тәшкил итә. Участоклар иртәнге сәгать 8-дән кичке 8-гә кадәр ачык. Шулай ук килә алмаучылар өчен өйгә барып сайлату да оештырыла. Бүген сайлауларның беренче көнендә район башлыгы Рәис Миннеханов та иртәнге сәгатьләрдә үк лесхозда үзе теркәлгән сайлау участогына килеп, ил башлыгына тавышын бирде. Хәзер бу хакта тулырак. Алда илебез өчен 3 хәлиткеч көн. Россия президентын сайлыйбыз. Ил күләм сәяси вакыйгага старт районыбыз сайлау участокларында бүген иртәнге сәгать 8-дә бирелде. Шул исәптән 24-тә 76-нчы номерлы лесхоз сайлау участогында да. Участок ишеге Россия гимны астында ачылды. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов биредә теркәлгән. Ул үз гражданлык позициясын белдерергә сайлауларның беренче көнендә үк һәм иң беренче булып килде. Илебезнең бүгенге көн шартларында дәүләт башлыгын сайлау зур җаваплылык. Киләчәк тормыш яқты булуын һәркем тели, диде ул үзенең төп фикерен белдереп. Һәр вакытны закон бар, закон нигезендә шушы сайлауларыбыз уза. Аның үз вакыты җиткәннән соң ул вакытта уздырылырга тиеш. Һәм инде бүгенге хәле булганны беренчедән югалтмаска, икенчедән инде нинди генә шер булмасын. Беренчедән һәр вакытны җитәкчедән тора. Ул бит идәгә әти кебек. Шуның өчен уңышлар безнең киләчәк җитәкчегә, безнең булганны югалтмыйча, бөтен хыялларыбыз тормышка ашсын. Моңарчы Аллаһ шөкер дип әйтергә кирәк. Безнең бөтен нинди хыялларыбыз булды, халыкның нинди хыяллары булды, бөтен тормышка ашып барды. Киләчәктә шулай була күрсен. Лесхоз сайлау участогында сайлау хокукы булган 783 кеше теркәлгән. Лесхоз халкы иртәнге сәгатьләрдән үк актив булды. Күбесе эшкә барган юлында үк кирип тавыш бирде. Сайлаулар сәяси вазгыятны билгеләүче җаваплы эш һәм халык аны үз күңеле аша үткәреп гражданлык бурычы итеп кабул итә. Яшьләр дә, өлкәннәр дә бу көнгә дулкынланып әзерләнә. Чөнки киләчәкне билгеләүче вакыйгада һәр гражданның тавышы мөһим роль уйный. Дамир Сафин да шундый карашта. Бик күтәренке кайфлар белән киләбез, бик көтеп алдык шу сайлауларны. Инде дөньялар тыныч булсын, сугышлар бетсен. Шул алда киләчәккә өмет белән сайлыйбыз инде. Газиза апа белән Тәслимә апа туганнар, күршеләрдә булып яшиләр, сайлауга да бергәләп килгәннәр. Сайлауларга киләбез инде, бергә киләбез, бергә килергә тырышабыз. Илләр, көннәр тыныч булсын инде, сугышлар туктасын. Безнең теләкләр шул инде. Илебез алга барсын инде. Яхшы ниятләр белән сайладык инде. Хәзергә бөтен сезгә җитте, Аллаһка шөкер, пенсияләрне биреп торалар. Кибетләр дә аларга әйбер бар. Без канәгать инде бу тормыштан. Гел шулай булсын инде тормышлар. Тизрәк сугышлар бетсен самирне главный. Шуны телебез. Яшьләребез әрәм булмасыннар, исән сау әйләнеп кайта күрсеннәр. Сайлауның беренче сәгате үтеп бара, комиссия әгъзаларының әле буш вакыты юк. Сайлаучылар артканнан арта. Көн дәвамында өйгә барып сайлату эшендә башкарасылары бар. Алар янына менә шундый махсус тартма белән баралар. Безнең 24-76-нчы сайлау участогында 783 сайлаучы теркәлгән.
Шуларның 29-ы еш сайлаучылар, бірінші тапқыр сайлаучылар инде. Һәм өзебезнең 26-нчы сайлау участогында иң өлкән сайлаучы да бар. Мифтахова Биби Нафиса апа, аңа 96 яшь. Шулай сайлау участогына килеп, үзенең тавышын бирер дип ышанып калабыз. Ризалык берди безгә. Ризалык берди. Шулай 35 сайлаучы үзенең өйендә сайлыйм дип теләк белдерде. Менә хәзерге ярты саат эчендә 51 сайлаучы үзләренең тавышларын бирделәр. Сойлауларның ачык һәм чиста булуын тәэмин итү өчен участокта Казан шәһәреннән килгән күзәтүче эчке эшләр өлкән лейтенанты Лейсән Галимова үз вазифасын намус белән башкара. Шулай ук видео күзәтү камералары да эшли. Бүген һәм иртәгә сайланачак бюллетеннар исә махсус сейф пакетларга салынып, аерым сейфта 3 тәүлек дәвамында сакланачак. Аларда үз чиратында видеорегистраторлар күзәтүендә торачак. Сәяси вакыйга күңелле характерда йөртә. Һәр сайлаучыга гаилә белән сайлыйбыз дигән беләзекләр тапшырыла. Аның белән тавыш бирүчеләр сайлау көннәрендә фотоконкурста катнашып, Lada Vesta машинасын оту мөмкинлегенә ия була алачак. Әлеге күңелле чара илебездә игълан ителгән гаилә елы уңаеннан оештырыла. Россия президентын сайлауга безнең Саба дуканнары телерадиокомпаниясе коллективы да бердәм кушылды. Бүген сайлауларның беренче көнендә үк коллективның һәр хезмәткәре үз участокларына барып тавыш бирде. Башкаларны да безнең үрнәккә кушылырга чакырабыз. Фронттагыларга тылдагылар көч бирә. Мингәр авылы халкы хәрби госпитальгә гуманитар ярдәм күрсәтү максатыннан яраларны бәйләү өчен кирәкле материаллар ясарга җыелды. Бердәмлек тау күчерә дигән әйтемнең мәгънәсенә нәкъ менә шундый вакытта төшенәсең. Мингәр авылы халкы махсус хәрби операция башланганнан бирле гуманитар ярдәм күрсәтүгә теләктәшлек белдереп яши. Бүгенге көндә авылның 3 егете ватан сагында. Алар арасында Әлфия Валиуллинаның да улы бар. Тәүлекнең һәр сәгатендә борчылып яшәгән ана монда эшләгәндә күңеленә тынычлык таба. Салфетка инде шуны башта менә булай биклибез. Onlar yanından bir yakka bekliyoruz. Bundan şokları çıkıp kalmasın deyip üç pişmak yasıyız da şurayı beklep koyarız. Bu yarında şurayı yoğuştuyoruz şimdi. Мингәрлеләр әле күптән түгел генә 7-гә 5, 9-га 5-ле 9 маскировкалаучы шелтәрләр ясап озаткан иде. Хәрби госпитальдәге яралыларны бәйләү өчен кирәкле материаллар ясау гомер буе шәфкать туташы булып эшләгән Вәҗиһә Шәйхуллина инициативасы. Беренче көнне Марледан 1650 дәнә түгәрәкләр ясадылар. Икенче көнне 580 салфетка әзерләнде һәм көннән-көн аның саны артып тора. Бүгенге көндә без госпитальләргә гуманитар ярдәм кирәк дигәч, бәйләү өчен шушындый перевязочный материаллар дип әйттеләр. Шуны әзерләү өстендә гомер буе мин медик булып эшләдем, инде медсестра булып эшләдем. Без бу эшне беләбез, һәм менә авылдашларга да шуны өйрәтеп, шуны матур итеп ясап, күңелле генә эшләп башлап җибәреп ятабыз эшне. Авылдашлар берсе дә битараф калмаслар дип уйлыйбыз. Әле кеше килер. Әле күптән түгел генә без сеткаларда үрдек, бердәм булып, әле башка эшләрне дә башкарыбыз. Пожалуйста, Сабага барасы юк. Үзебезнең авылда бар кеше дә катнаша ала, чыга ала, чыксыннар, булышык. Барыбыз исемендә дә әзме күпме ярдәм итәсебез килә инде. Балаларыбыз исән-сау туган якларга җиңү белән әйләнеп кайтсыннар дип тырышабыз. Авылдашларга да yardım etüşlərə də, ondağı bağlılarga da başına da sağlıq, sələmətlік, uzun ömür, sabırlıq versin Xuday Təala. Ялгызы гына яшәүче Хаҗинур Хайруллин өендә йөзләп салфетка ясап алып килгән. Әле кишләр озын, аны халык өчен дә файдалы итеп уздыргач, күңелгә рәхәт ди. Салфеткалар түрәм. Егетләргә ярдәм булыр ди. Кызларга маллы да алып менеп бердем. Илдар Галиәхмәтовның улы Адель да махсус хәрби операцияда. Ул кызлар салфетка әзерләгән вакытта 600 грамм мамыктан түгәрәкләр ясады. Полосага кирәк кешегә. Операция. Вот шлибез аларга.
Халык күбрәк булган сайын эшләве дә җиңелрәк. Барсы да фронт өчен, барсы да җиңү өчен. Дөньялар тынычланып, тормышлар да шушы ай сыман тулы булсын иде. Изге Рамазан айында бу иң зур теләкләрнең берсе. Шәмәрдән авылы мәдәният йортында гаилә тарихында гасыр кайтавазы. Тарихта без эзлебез шәҗәрә конкурсының муниципаль этабы узды. Анда бер юлы 3 гаилә катнашты. Шыңар авылыннан Абдрахмановлар, Эзмә авылыннан бер нәселдән булган Җиһаншин һәм Саматовлар, Курсабаш авылыннан Мөбарәкшиннар үзләренең нәсел шәҗәрәсен тәкъдим итте. Бәйге керү юлында әзерләнгән бай күргәзмә белән башланды. Чарадан безнең хәбәр. Күргәзмә майданында беренчеләрдән булып Шыңардан Абдрахмановлар гаиләсе каршы ала. Аларның нәсел агачы дәүләки бабаларыннан башланып китә. Бу авылның иң укымышлы, динле нәселләренең берсе. 8нче буын Җиһанша бабаларының 5 малае да данлыклы тегүчеләр, итек басучылар, терлекчеләр, төзүчеләр, үсемлекчелек белән шөгыльләнүчеләр, тимерчеләр була. Бер улы Сәйид Гәрәйнең хаҗ кылырга җәяү баруы үткән заман өчен генә түгел, хәзергесе өчен дә мөмкин булмас шаккаткыч күренеш. Әхмәт Гәрәй, Сәйид Гәрәй, Тимерша, Зариф һәм Закирҗан. Алар бик элеккедән бик уңган тырыш кеше булалар. Итек басу белән, тегү белән, сәүдәше белән шөгыльләнәләр. Аларның Казанда үзләренең артилләре була. Алар бик оста тегүчеләр булалар һәм бу җитештергән товарларын ерак шәһәрләргә барып сата торган булганнар. Хәтта алар атлар белән Нижний Новгородка хәтле барып җиткәннәр. Наилә Габдрафикова әтисе Исмәгыйльне оста тегүче буларак искә ала. Күргәзмәдә урын алган телогрейка, күлмәк һәм башка киемнәр аның хезмәт җимеше. Биредәге иң кадерле һәм борынгы экспонат 77 ел элек Сабантуй батырына дип чигелгән Сабантуй сөлгесе. Иратларның барысы да Бөек Ватан сугышында да катнаша. Аннан соңгы елларда илне торгызуда, төзелеш эшләрендә күп көч куялар. Бүгенге көндә бу нәселдә ат казанган төзүчеләр, спортчылар, эшмәкәрләр булуы белән горурланып яшиләр. Быелгы бәйгедә катнашучы 3 гаиләнең нәселендә дә Җиһанша исеме яңгырый. Курсабаштан килгән Мөбарәкшиннар гаиләсенең шәҗәрәсендә иң күп мәгълүмат Җиһанша бабалары хакында. Авылның данлыклы аучысы, ачлык, юклык заманында хуҗалыкларга зыян салучы бүреләрне юк итүче була. Йырткыч белән ялан кул сугышырлык көчкә ия булган Җиһанша нәселенә бүре кушаматы тагыла. Җиһанша бабайның була 3 малайы, 2 үлә, 1 исән кала Мөбарәкша. Мөбарәкша бабайның 5 баласы була. Хәдишә, Дәүләтша, Әхмәтша, Тимерша и Минсара. 3 малай, 2 кыз була аның. Менә бүгенге көндә сезнең нәселдә, менә хәзерге турында сүз бара. Аучылар, гармунчылар, шундый кешеләр бармы бабагызның эшендә? Бар, оныкларыбыз, балаларыбыз уйныйлар. Хәзергесе көндә 12 гармунчы бар бездә. Бик матур гармунда уйнап җырлыйлар. Без бөтен чараларга кушылабыз, клубларда концертлар бирәбез. Гаилә кыйммәтләре, гореф-гадәтләр, сәләт, һөнәрчелек хәзердә буыннан буынга тапшырылып килә. Күргәзмәдә аның белән бәйле ядкарларның урын алуы да гадәти. Агач эшләнмәләре, борынгыдан килгән эш кораллары, буыннарны берләштерүче предметларны данлыклы бүре нәселенең оныклары саклап яши. Бер нәселдән булган Җиһаншин һәм Саматовлар гаиләсенең 2гә бүленү тарихы да кызыклы. Заманында авыл совет рәисе булып эшләгән Салих бабалары нәсел таркалмасын дип 5 баласын Җиһаншин, 2сен Саматов дип яздырган. 19 гасырның башларында ук 1903 елда туган Самат бабабыз безнең менә шул чорда ук инде Оренбург каласына барып тегү фабрикасы ачкан. Шул вакытта ук ул үз эшен башлап җибәргән. Һәм ул анда бик уңышлы гына эшләп килгән. Һәм алар әбиебез белән бергә Җиһанша бабабызны үзләре кебек батыр йөрәкле иттереп, эшчән итеп тәрбияләп үстергәннәр. Шулай ук безнең Самат бабабыздан туган Салих бабабыз
Салих бабабыз сугыш чорларына туры килгән, аның тормыш юлы дип әйтергә кирәк инде. Ул сугыштан Аллага шөкер исән сау әйләнеп кайтып, алар 13 бала, дөньяга 13 бала бүләк иткәннәр. Кызганычка каршы 6 балалары узын гомерле булмый. Бүгенге көндә аларның инде 7 балалары тормышта үз урыннарын табып, гаиләләрен корып, бик матур гына иттереп яшиләр. Һәм алардан туган безнең менә бүгенге көндә барлыгы, монда без 8 буыныбызны беләбез инде. 8нче буын катнаша безнең монда, иң бәләкәе 5 айлык бала. Һәм безнең менә 7 бала, һәм шулардан барлыгы 167 кеше. Безнең менә шәҗәрә агачыбызга шуларны без табып билгеләдек. Иң борынгы һәм кадерле экспонатлары дини китаплар Шамаил. Электән иҗат, сәнгатькә гашыйк, гыйлемле нәселнең дәвамчылары, республика горурлыгы. 14 китап авторы, язучы, журналист Гөлсинә Галимуллина күргәзмәсе, Зәйнәп Җиһаншинаның кул эшләнмәләре, тегүчеләрнең хезмәтләре, Рөстәм Хөсәйновның кубок дипломнары янында да озакка тукталырлык. Мин инде үзебезнең Салих бабайның аныгы булам. Менә безнең Җиһаншиннар һәм Саматовлар нәселе гомер-гомергә инде алар менә җырга, моңга гашыйк нәсел булган. Менә шуңа күрә минем инде улым Рөстәм Хөсәйнов бүгенге көндә безнең шушы нәселебезнең дәвамчысы, горурлыгыбыз. Ул инде безнең республикабызның рәисе Миннаханов Рөстәм Нургалиевичның стипендия иясе, һәм шулай ук шәһәребез мэры Метшин Усур Раисовичның да стипендиясына ия булды, әлхәмдүлилләх. Татар азаны 2023 конкурсының гран-при иясе, һәм Созвездие йолдызлык конкурслары лауреаты. Менә мин инде бүгенге көндә шушындый ул үстерүем белән бик горурланам. Ул безнең нәселебезнең горурлыгы. Алим Галимуллин үз пекарнисында пешкән кайнар икмәкне тәкъдим итте. Гафил гаилә компаниясе турында сөйләде. Һәр гаиләнең яраткан тәм-томнары урын алган күркәм табыннар күргәзмәгә миллилек ям истәде. Мондый чараның өстенлекле ягы туганнар очраша, берләшә, фикер алыша. Күрешүләр сирәгәйгән заманда бу иң кадерлесе. Өстәвенә аның гаилә елында үтүе истә калырлык. Безнең комитет инде 6нчы ел рәттән шушы матур бәйрәмне тарихта без излибез дип аталган шәҗәрә фестивален үткәрә. Бу фестиваль үз тарихын, үз традицияларын, гореф-гадәтләрен саклап калырга теләгән гаиләләрне үз эшенә җыя. Бүген сезне бу залда күрүебезгә бик шатбыз. Катнашучыларга без зурдан-зур уңышлар телибез һәм сезнең яктагы тарихлар, гореф-гадәтләр белән якыннанрак танышырбыз дип өметләнеп калабыз. Рәхмәт сезгә. Үткәннәр белән бүгенге нәкъ менә сәхнәдә очраша. Һәр гаилә үз нәселенең бер гасырлык тарихын кыска вакыт арасында тамашачыга җиткерергә тиеш булды. Жюри ясаган нәтиҗәләр буенча гаилә тарихында гасыр кайтавазы тарихта без излибез шәҗәрә конкурсының муниципаль этабының җиңүчеләре дип измәдән Җиһаншин һәм Саматовлар нәселе танылды. Икенче урында Шыңардан Абдрахмановлар, Мөбарәкшиннар гаиләсе 3нче урынны яулады. Беренче урынга 50, икенчегә 40, өченчегә 30 мең сумлык сертификатлар тапшырылды. 28 февраль көнне күренекле татар композиторы Хөснулла Вәлиуллинның тууына 110 ел тулды. Туган төбәгебезнең Байлар сабасында туып үскән шәхесне зурлап, балалар сәнгать мәктәбендә искә алып, онытырга мөмкин түгел дигән кичә үткәрделәр. Районыбызның балалар сәнгать мәктәбе күренекле якташларыбыз, музыкант композиторлар Хөснулла һәм Аллаһияр Вәлиуллиннар исемен йөртә. Хөснулла Вәлиуллинны искә алу кичәсе үткәрелгән көнне фаида, алар гаиләсе белән бәйле истәлекләр, экспонатлардан, яшь Хөснулла уйнаган уен коралларыннан, гаилә яткәрләреннән торган күргәзмә әзерләнгән иде. Композитор туып үскән Тукай урамындагы 34нчы йортта хәзерге вакытта райондашларыбызга яхшы таныш, лаеклы ялдагы укытучы Гөлзар Галиева яши. Ул композитор туганнары белән шын күңелдән горурлана. Бу мин яши торган Тукай 34нчы йортта яшим инде мин. Мен анда яши башлаганмын 2 яшьтә. Туган җирем минем 2нче җирдә. Әти сугышка киткән, әни тиф белән авырганда, шушында әби белән бабай алып кайтканнар. Әби белән бабайның урман чистартып салган нигезләре ул. Шунда алар яшәгәннәр, гомер иткәннәр, менә аларның 5 балалары үскән. Аллаһ ярабының әтисе Гарифулла абый,
Ondan soң Зиннәтулла абый, ondan soң Хабиби Рахман абый, менә Гөлнараның babasının, әбисенең әтисе була инде ул. Ondan soң булган әни Сәгъдия, ondan soң Хиснулла абый. Qozan muzika училищесі укытучысы, театрлар белән даими элемтәдә торучы Хиснулла Вәлиуллин татар халкына 200 җыр һәм романс, 30-дан артык спектакльгә музыка, тынлы оркестр өчен 6 марш, Самат һәм Дин буенда операларын калдыра. Балалар сәнгать мәктәбе коллективы кичәне әзерләү барышында композиторның мирасын барлый, туганнары белән элемтәгә керәләр, ул иҗат иткән җырларны өйрәнәләр. Хөрмәтле шәхесләр, Хиснулла һәм Аллаһияр Вәлиуллиннар багышланган әлеге чарага без бик зур дулкынлану белән әзерләндек. Инде районыбыз, мәктәбебез горурлы булган хәзинәне сезгә укучылар без дөрес итеп җиткерү безнең бурыч. Шуны күз алдына тотып, без инде аларның нәсел шәҗәрәләрен барладык, туганнарын, дусларын эзләдек, дәвамчыларын эзләдек. Бүгенге көндә Тахир Хиснулла Вәлиуллинның улы Тахир абый, әнисе Әминә апа белән Казанда яшиләр. Безгә аларның гаиләсе белән дә очрашырга, аралашырга насыйп булды. Тахир абый әтисенең портретын гына күрәсез, безгә мәктәбебезгә бүләк итеп бирде. Укучылар, сез безнең шушы мәктәптә укуыгыз белән горурланып, киләчәктә алган белемнәрегезне нәтиҗәле итеп кулланырсыз дип ышанам. Әлеге чараны ачык дип белдерәм. Qozan muzika училищесын тәмамлаган яшь композиторның якты хыялларын Бөек Ватан сугышы каплый. Исән-сау сугыштан кайткан композитор җиң сызганып эшкә керешә. Нәтиҗәле хезмәте өчен ТССР һәм РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе исемнәренә 1989 елда Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. Кичә барышында балалар сәнгать мәктәбе укытучылары Гөлназ Дәүлиева, Зилә Зәйнетдинова башкаруында Рәшит Әхмәтҗанов сүзләренә Акшарлыклар, Хәйвахид сүзләренә Саба җыры яңгырады. Скрипкашы Диләрә Вәлиева Ямләнә Казан, Яшьлек килә җырларын башкарды. Хореография бүлеге укучылары Кошлар тынды, урманнарга бардым җиләккә биюләрен тәкъдим итте. Баянчылар ансамбле, фортепианода уйнаган укучылар Хиснулла Вәлиуллинның көйләрен яңгыратты. Кичәгә композиторның кунак булып чакырылган туганнары Гөлзар Галиева, Дилүс Вәлиуллин үзләренең хатирәләре белән уртаклаштылар. Без Хиснулла абый ягына әти белән кунакка бардык Казанга. И вот шунда кабинетына кирдек, менә мин аның менә бу фотографияларында да күрдем, шул пианинолар, ноталар булды. Әйдәгез кирегез рабочий кабинетка дип, безнең рабочий кабинет аның шул пианино тора җир, стелдә аның нота дәфтәрләре иде, и кырыйда стелдә мин әле истә скрипка, ята бер буды минем улымның язныкы скрипкада уйный дип. Аннары шунда ни мәктәп Хиснулла абый бер нәрсә уйнап күрсәтегез әле, минем мәктәп тыңлыйсы килә. Хәзер менә минем ди яңа яза торган ни кием бар ди. Аны әле мин бер кешедә ишетмәдем, менә хәзергә уйнап күрсәтәм дип. Әти белән икебезгә менә шуны уйнап күрсәтте ул. Композиторны искә алу кичәсе, аның әсәрләрен тыңлап, презентациyaдан фотосурәтләр карау белән аралашып барды. Композитор, музыка белгече Хиснулла Вәлиуллинның иҗаты онытылмас ядкәр. Ул якташларының, гомумән музыка сөючеләрнең олы горурлыгы. Хәзер спорт яңалыклары. 8-10 март көннәрендә Саба Арена спорт комплексында РСФСРның атказанган урманчысы, Октябрь революциясе, почет билгесе орденнары кавалеры Нургали Миннаханов истәлегенә өстәл теннисы буенча халыкара ярышлар һәм республика 22-нче ачык шәхси команда беренчелеге ярышлары булып узды. Төрле төбәкләрдән
илләрдән килгән 200 спортчыны теннис уенына мәхәббәт һәм дуслык берләштерде. Саба-Арена спорт комплексында 8 март көнне өстәл теннисы буенча халыкара ярышны ачу тантанасы булды. Ярышларга Татарстан Республикасының район һәм шәһәрләреннән, Россия төбәкләреннән, Кытай, Белоруссия, Таҗикстаннан 250-дән артык теннисчы килгән иде. Турнирны ачу тантанасында спортчыларны Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов сәламләде. Ул мондый зур ярышларның Татарстанда үткәрелүе зур дәрәҗә дип белдерде. Аннары ул спортның өстәл теннисында уңышларга ирешкән райондашларыбызны бүләкләде. Теннисчы кызыбыз Лейсан Зарипова Россиянең спорт мастеры дәрәҗәсенә лаек булды. Лейсан төрле илләрдә, төрле төбәкләрдә үткән ярышларда катнаша һәм һәр вакыт җиңүләр яулый. Өстәл теннисы буенча тренер Фарход Исмаилов Россия Федерациясының спорт судьясы дәрәҗәсен алды. Ул Татарстан Республикасының атказанган физик культура хезмәткәре. Ул районда теннис уены шул исәптән аның адаптив түрі үсешенә зур өлеш керткән шәхес. Сегодня уже с гордостью могу сказать, что Татарстан, как всегда, пилотный. И насколько уже мы гордо можем сказать об этом, мы подняли адаптивный спорт еще тоже. Плюс типичных спортсменов. Если говорить о истории турнира, 2009 год, конечно же, еще не вот этот шедевр, который сегодня объединил Республику Беларусь с нами, Республику Таджикистан, Китайская Народная Республика сегодня присутствует. Это большое достижение. Я помню, в 2009 году мы в Ледовом дворце проводили этот турнир. Это был 6-й мемориал Нургали Миннехановича Миннеханова. И сегодня я могу с гордостью сказать, что развитие идет настольного тенниса. Мы можем объединить. Вот сегодня, не ошибиться бы, 23 региона Российской Федерации участвуют. Самые сильнейшие мы смогли объединить уже сильнейших топовых игроков Российской Федерации. Ярышларның ачылышы язның беренче гүзәл бәйрәме 8 март халыкара хатын-кызлар көненә туры килде. Бәйрәм белән котлап спортчы хатын-кызларга ләлә чәчәкләреннән букет тапшырылды. Аннары кызу уеннар башланып китте. Ярышларның баш хакимдары халыкара категориялы судья Александр Александров турнирның дәрәҗәсе елдан-ел артуын билгеләп үтте. Происходить будет, как происходит уже несколько лет, то есть это у нас не новое ничего, то есть мы проводим турнир сильнейших спортсменов России, а в этом году он называется уже международный, так как там приехали команды из Белоруссии, Таджикистана и Китая. Вот. А турнир среди сельских районов, который так назывался раньше, приобрел статус просто общереспубликанского, где соревнуются уже спортсмены и городов республики, и районов республики. То есть мы их между собой разделяем, то есть у них есть раздельные соревнования, но потом мы еще и выявим, кто будет в общем самый сильный у них, в том числе. Состав участников очень-очень сильный, то есть я могу сказать, что у нас через неделю начнется чемпионат России в Санкт-Петербурге. Вот. И здесь, можно сказать, особенно у женщин, небольшая репетиция этих соревнований. Достаточно сказать, что первые 5 сильнейших спортсменок России все здесь. Там из десятки первые 7 человек. Вот. У мужчин может быть чуть-чуть поменьше представительства, если сравнивать с женщинами, но в то же время действующий чемпион России здесь находится. То есть, у женщин я вам сказал, что все сильнейшие, в том числе и чемпионка России здесь тоже. Но вот у мужчин тоже есть и чемпион России, и в том числе 3 спортсмена из первой десятки России. Я могу сказать, что такого представительства на обычных турнирах, то есть если это не национальный чемпионат, практически нигде нету в нашей стране. Звание мастер спорта здесь получить можно, но с таким уровнем спортсменов, то есть не мастера спорта не дойдут до тех мест, которые дают право на мастер спорта. Просто здесь настолько высокий уровень, что как бы выполнить это не получится. А призы очень-очень достойные, то есть денежные призы, там 1 миллион призовой фонд, это который дает Сабинский район. И еще, насколько я знаю, 500 000 добавляет Федерация настольного тенниса России в этот же призовой фонд.
Спортчыларга матур уен күрсәтү өчен бүтән мөмкинлекләр дә тудырылган иде. Турнирга өчен спорт сталары килү аның дәрәҗәсен бик нык күтәрә. Екатеринбургтан Маша Степанова 12 яшьтән теннис белән шөгыльләнеп, спорт мастеры дәрәҗәсенә күтәрелгән. Мәскәүдән Никита Машков әлеге турнирда 2нче тапкыр катнаша. Второй раз. Зал очень большой и хороший. Пока все нравится. Поселили тоже неплохо. Только был на подъеме, пока еще плохо играл. Но в этом году надеюсь на хороший результат. Да, я чемпион Европы в 2019 году в команде. И во многих международных турнирах участвовал. В протурах. В том числе вот, на Кубке Захарова играл. Здесь играл. Здесь первый раз вроде проводят международный турнир. Белоруссия спортчысы Ульяна Мишанская ил җыелма командасы әгъзасы. 12 ел теннис белән шөгыльләнә һәм теннис ул минем бүтән тормышым ди. По приезду нас душевно встретили, организация хорошая, условия хорошие, все нравится. Настольный теннис достаточно хорошо развит в Республике Беларусь, наверное, популярнее хоккей, но настольный теннис тоже имеет значимую роль у нас. Чемпионка Республики Беларусь до 21 года, до 19 лет. И чемпионка Республики Беларусь в парном разряде. Традицияга кергән турнирны ябу тантанасында Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм Россия президенты ярдәмчесе, Россия Олимпия комитетының беренче вице-президенты Игорь Левитин катнаштылар. Хатын-кызлар арасында парлы разрядта Мария Тайлакова, Арина Слаутина, ир-егетләр арасында Василий Лакеев, Тарас Мирзликин җиңү яулады. Катнаш разрядта Саиди Исмаилов, Елена Абаимова беренчелеккә чыкты. Саиди шулай ук ир-егетләр арасында ялгыз уенда да җиңү яулады. Хатын-кызлар арасында Мария Тайлакова җиңүче булып танылды. Авыл районнары теннисчылары арасында беренчелек саба спортчыларына шәһәрләр категориясендә баулылыларга бирелде. 8 март бәйрәм ялларында бойлар сабасының үзәк шугалагында ир-егетләр командалары арасында алкалы хоккей буенча районара турнир булды. Ул хәрби хәрәкәтләрдә башларын салган якташларыбыз истәлегенә һәм 8 март халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан үткәрелде. Безнең бәйрәмгә, хоккей бәйрәменә килгән өчен Тәҗә командасына рәхмәт, Ясик Полянцы командасына рәхмәт, безнең әйткәч сразу килделәр. Соба командасына шулай барзалар бик рәхмәт. Бызда Соба, Теләче, Ныкрат аланыннан 3 команда очрашты. Алар үзарада килгән җан атарларга да мотор уен күрсәттеләр. Нәтиҗәдә хуҗалар Собалар беренче урынга чыгып, төп җиңүчеләр булдылар. 2дә Ныкрат аланы, 3тә Теләче егетләре командалары урнашты. Бүләкләү тантанасында Бызда үзен яхшы уенчы итеп яктырткан уенчыларны да кутладылар. Собалардан иң яхшы һөҗүмче исеменә Нияз Сафиуллин, иң яхшы капкачы исеменә Марсель Хисаметдинов лайык булды. 8 март бәйрәм уңаеннан хатын-кызлар өчен дә мотор уен оештырылды. Алар капкага махсус уемга алка кертергә тиеш булдылар. Кулларына хоккей таягы алып, үзләрен сынаучылар күп булды. Әмма алкаларын гына уемга кертеп, җиңү яулаучылар әз булды. Гүзәл затларыбыз катнашуга да бик шат иде. Бу көнне шундый истәлекле иткәннәре өчен барлык катнашучылар, җанатарлар Олимп спорт мәктәбенә, спорт комплекска, шома тигез өслек боз мәйданы әзерләгән һәркемгә рәхмәт әйтеп саубуллаштылар. Атна информацион программабыз шуның белән тәмам. Шимбә ялларыгыз, якыннарыгыз белән ямьле күңелле уссын. Бу якшәмбедә Тора коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгелиләр. Сабабызның матурлыгы сагында алар ел әйләнә тырыш хезмәттә. Без аларга рәхмәтләребезне җиткерәбез. Тыңгысыз эшләрендә зур уңышлар телибез. Алга таба реклама чыгарылышы була, аннары җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.